Быйылгы программаны ясаганда Уфа мин менә махсус бер генә дә күңелсез җыр кыстырмыйм әле быел дип тотынган идем. Язмышлар үзенекен итте. Безнең әти, әни урынына калган. Барыбызны да төпле киңәшләре белән туры юлдан алып бара торган. Уфа әйтмәсәм дә булмады, 50 яшенә җитеп бер генә йотым шампанский да эчеп карамаган кеше. Артык тәртипле, сабыр, гел елмаеп тора торган, шундый чибәр. Апамда быел рак таптылар. Нәрсә турында сүз барганы сез былай да яхшы аңлыйсыз булса кирәк, чөнки ул бик күп хәзер. Әле соңгы көннәрдә бик авыр көннәребез. Беләсезме, һәрбер концерт саен нәкъ 5 минут кала миңа гадәттә апай шалтырата торган иде. Уңышлар теләп. Ә бүген шалтыратмады. Ул шундый куркыныч икән. Үзем шалтыраттым. Апай, мин әйтәм, хәлләр начармы? Иркәм, әзрәк. Елап та алдым шунда. Интернетка кергән идем, укыдым да, телефонны атып бәрдем. Менә беләсең, Иркәм, дөнья йөзендәге бөтен кешеләрне бергә җыеп, ачы иттереп кычкырасы килә, нишлисез, соңсыз кешеләр дип. Бәләкәй генә проблемадан да зур-зур проблемалар ясап, үзеңнең якын кешеләреңне борчуга салып, һәр көнне нәрсәгәдер кайгырып шунда, күзгә бер генә тапкырда күренмәгән чит кешеләргә шуның кадәрле яла ягып, пычрак атып, гайбәт сөйләп, шуларга кушылып, акырып, көлеп, күпме гөнаһ җыеп. Иркәм, әллә нишләде бу кешелек? Әллә мин әйтәм, бу матур дөньяларга түзә алмый, чыдый алмый башладык микән соң дип уйлыйм әле мин. Хәтерлисеңме әбинең сүзләрен ди? Безнең әби җыеп утыра иде, аңлатайы. Кызлар, балалар, рәнҗетмәгез кешеләрне. Күз яшенең төшә торган гадәте бар, Аллаһ Тәгаләнең үзенең канцеляриясе. Сез булмасагыз, балагызга төшер. Менә шушы сез рәнҗеткән кешегә газиз балаларыгыз барып тезләнеп ярдәм сорарга калмасын тагын. Гадәттә шулай була ул, ди әби. Апа әйтә, Илсия, әгәр дә теге вакытта мин балаларымны мунча керткәндә, Лилия, бу синең соңгы тапкыр мунча керүең, син аларны түгел, үзең юынып кала әле дигән булсалар, мин ышанмаган булыр идем. Үтереп мунча керәсеп килә Иркәм. Күзләремә күренә, төшләремә керә бит инде. Бәлки син врачлар белән сөйләшеп карарсың, бер генә тапкыр, соңгы тапкыр Иркәм. Ярамый. Һәм ярамаячак та. Әлбәттә, Уфа тамашачысы минем кем икәнемне белмидер. Ә син алай да гап-гади авыл кызы Лилиядан зур иттереп сәлам җиткер әле, Илсия. Һәм әйт, менә бүген яшәсеннәр әле сиңа шуның кадәрле матур язлар килде. Бүген яшәсеннәр, рәхәтләнеп, иртәгә соң булырга мөмкин икән дип әйтергә кушты.